Бүйік жеңуге бағышланған бәйрәм шаралары 5 майда башлана. Бүгінні кешкі сағат 6-да энергетик мәдәният сарайы қаршындағы майданнан жеңу вело йөреше старт ала. 8 май көнне Иске Зәй бистәсендә тантаналы митинг узачак. Шара иртәнге сәгать 10-да һәйкәл янында башлана. Шараларның төп өлеше 9 майда үтәчәк. Сәгать 10-да жеңу парады була. Ул Крупская урамыннан башланып, азатлык китерүче һәйкәл янына кадәр дәвам итә. Һәйкәл янында 10 сәгать 40 минутта сугыш белән яндырылган балачак дип исемләнгән театральләштерелгән күренеш тәкъдим ителә. 11 сәгать 20 минутта тантаналы митинг башлана. Аннан соң бәйрәм чараларында катнашучылар өчен күмәк күңел ачу чаралары оештырылачак. Кичке сәгать 8-дә татар эстрадасы йолдызлары Марат Галимов белән Айдар Сөләйманов чыгыш ясар дип көтелә. 21 сәгать 45 минутта хәтер шәме акциясе булачак. 9 май җиңү көнен кичке сәгать 10-да бәйрәм салюты төгәлләячәк. Көндезге сәгать 1-дән җиңү бульварында интерактив мәйданчыклар эшләячәк. Барыгызны да бәйрәм чараларына көтеп калабыз. Искәртеп узабыз, быел Россиядә шул исәптән Татарстанда үлемсез полк йөреше традицион форматта уздырылмаячак. Акцияны онлайн режимда оештыру планлаштырылган.